أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Bütün ғаламны юқтан бар қылушы, тәрбия қылушы Раббыбыз Субханаху ва Таалага хамд сана мақтауларыбыз, Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламға көңілдердің түрінен шыққан салават шәрифелеріміз болса еді. Енді алхамдулилlah, яңадан вағаз кешелеріне жиылыштық, хамшушы вағаз кешелеріміз мүбәрәк болса еді. Бүгін біз сіздің білән бір қисса сөйлеп кетіріпсіз. Бик яхшы қисса. Бұл қисса жамағат Құр'ан Кәримдә бик көп қиссалар келе. Хам Аллах Субхану ва Тааля айта: «Фақсусил қасаса лааллахум ятафаккарун». Син аларға қиссалар сөйле дейді. Шәт алар фикірлерлер. Син аларға қиссалар сөйле, алар фикірлерлер, иншалла. Алар фикірләсінлер үшін деп әйтсәң бола. Чөнки қисса нәрсәгә сөйләнә, ул бер әкият түгел, ул булган хәл. Аллаһ Тааля ул қиссаларны Рәсүлебез саллаллаху алейхи ва салламга сөйли ни өчен? Лиюсаббита бихи фуадак. Синең калбыңны ныгытыр өчен, иманыңны ныгытыр өчен. Балалар ярата әкият тыңларга йоклар алдыннан. Без аларга Коръәннән қисса алып сөйлик. Бит балалар ышаналар. Су анасы турында сөйләсәң, яки теге безнең бар бит әле Тукайның бер әкияте, Шүрәле. Шуларны сөйләсәң, алар ышаналар бар икәнлегенә. Әмма ләкин балаларга кичкенәдән үк Коръән кыссаларын өйрәтсәк, кичкенәдән үк шуның белән тәрбияләсәк, менә бар Коръәндә хайваннар кыссалары дигән китап бар татар телендә. Мин аны махсус алдым, йоклар алдыннан шуны балага укыйм. Ул бик диккат белән тыңлый. 4 яшьлек бала булса да, шундый диккат белән тыңлый, хәтта сөйләп бетерсәм, әти тагын сөйләде. Bütün жанын биреп тыңлый. Әгәр дә син шунда суанасын сөйләсәң, бәлки йокыга да китер, ул аңа кызык та булмый ул. Кызык булганга күрә йокламыйлар да хәтта. Йокыга да китә алмый. Шунда аннан соң 1-2 аят укып җибәрәсең дә, ишкереп җибәрәсең дә, йоклап та җибәрәсең. Шуңа күрә кыссаларны сөйләргә кирәк безнең балаларыбызга, кыссаларны өйрәтергә кирәк үзебезнең туганнарыбызга да, һәм хәтта олыларга да ул кыссалар кирәк. Чөнки ул кыссалар безнең йөрәгебезне нәрсә дидек? Ныгыта дидек. Бу Аллаһ Субхану ва Тааляның вәгъдәсе. Аллаһ Субхану ва Тааля Qasas surəsində, Qissalar surəsi, Musa aleyhisselamның тормышында булган бер кыссаны китерә. Бәлки күбегез аны укыгансыздыр, беләсездер. Qarun кыссасы. Төрле хәзрәт төрлечә сөйли. Мин үземчә сезгә аңлатып күрсәтәм. Тәфсир ул әлбәттә үзгәрми, төрле тәфсирләр бар, төрле. Бездә тәфсир кебек түгел бу, без кысса кебек сөйлибез аны. Булган хәлне күрсәтеп, Коръән Кәримгә нигезләнеп сөйлибез. Кем соң ул Qarun? Qarun Musa алейхиссаламның 2 туган абыйсы, туганы дип әйтәсе килә. Ул башта бик иманлы, тәкъвалы була. Ләкин көннәрдән бер көнне күрә, аның абыйсы Мусаның дәрәҗәсе күтәрелә. Һәр бер адәм баласының бар зәгыйф ягы. Һәр бер адәм баласының бер йомшак ягы бар. Әлбәттә, Qarunның да бу зәгыйф ягы бар иде. Ул дәрәҗә ярата торган иде. Эштән ул аны аңламыйдыр иде.
Тик иблис мәлғун аны көріп алды. Ол айтты: "Ей Қарун, қаралы дей, Муса шундый дәрәҗәле, син нәрсә белән ким? Әйдә син байлык тупла" дей. Әлбәттә, Қарун химияны, физиканы, тілні, грамматиканы, биологияны, бик күп кенә фәннәрне өйрәнеп чыга. Һәм бик зиһенле, бик гакыллы кеше була. Шул гыйлеме белән ул күтәрелә. Иблис мәлғун әйтә: "Әйдә сәүдә белән шөгыльлән." Үзенең сәүдә гыйлемен өйрәнә, сәүдәдә гыйлемен кулланып, бик кыска арада байып китә. Ләкин ул гыйбадәтне шунда ук ташлыймы? Юк. Бер атна гыйбадәт кыл дип әйтә иблис моңа. Вәсвәсә кылып, бер атна сәүдә кыл. Шулай әкрен иблис мәлғун моның гыйбадәтен алды. Бездә дә шундый хәл була. Бик каты намазга басып, ихлас белән укый башлаган чаклар, хәтерлисез шундый вакытларны. Жылап, рәхәтләнеп, әле бигрәк тә ул була исламга килгән чакларда гына. Иман бик нык була, мәчеткә барасы килә, вәгазь тыңлыйсы килә, дөнья күренми, дин белән генә шөгыльләнәсе килә, бер никадәр вакыт күрәсең, синең зәгыйфлегең сизелә башлый. Бик аз вакыт уза, синең зәгыйфлегең беленә башлый. Әмма син ул зәгыйфлекне күрмәгәнсең, белмәгәнсең, ә иблис сине белде. Көннәрдән бер көнне син өйгә кайтасың, 2 рәкъәт нәфил намазы укыйм дип. Иблис аңа вәсвәсә кыла. Намазны бик күп укыйсың. Әйдә бераз Коръән укып ал дип. Нашар вәсвәсә түгел бит, шулай бит. Коръән уку нашар түгел. Тик намазда укылган Коръән күпкә әҗерлерәк. Ул намазның әҗерен алды. Көннәрдән бер көнне кайтабыз. Коръән укыйм әле дип. Иблис сала шундый тагын Әъузу биллаһи, шундый вәсвәсә, күп Коръән укыйсың инде. Дини китаплар да укырга кирәк дип. Кеше уйлый, шуннан да мин бит инде әзрәк дин китапларын укыйм әле дип, Коръәннең вакытын ала. Коръәнгә менә шундый вакыт куйдыбыз икән, мәсәлән, кичке сагат 9-да мин һәр вакытта Коръән укыйм. Шул вакытны урлый. Син бит ул дини китапларга башка вакытта куя аласың. Шуннан дини китаплар укыйм дигән кешегә иблис тагын вәсвәсә кыла. Китаплар күп укыйсың инде, әзрәк вәгазьләр тыңла. Аны да тыңларга була, ләкин башка вакыт. Вәгазьләр тыңлыйм дигән кешегә тагын вәсвәсә, күп тыңлыйсың инде, әзрәк кара. Дини фильмнар кара. Шуннан фильм артыннан китә боевиклар, башкасы, и кеше шулай итеп бөтенләй гыйбадәттән ерагая. Һәм гыйбадәтнең әһәмиятлеген, ләззәтен югалта. Карунда да шундыйрак хәл була. Бик ихласлы, бик тәкъвалы, тик кичкенә генә тирәндә, күңелдә була шундый бер авыру, көнчелек. Кемгә карата? Мусага карата. Зур дәрәҗәгә ирешкәч, Мусага килә, һәм әйтә: "Мин синнән ким түгел, кара, күпме байлыгым бар." Һәм Аллаһ Тәгалә бу турыда әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна Каруна кана мин кауми Муса. Дөреслектә Карун ул Мусаның кавымыннан иде ди. Һәм Аллаһ Субхана ва Тәгалә
Аның белән генә шикләнми. Фабага алейхим. Ул үзенең золымлыгын, үзенең тәкәбберлеген күрсәтә. Менә мин дигән сүзне күрсәтә. Монда әле Мусадан кала мин бар әле. Син генә түгел монда, шундый влиятельный, зур кеше. Мин дә монда зур кеше. Хәтта җәмәгать кайбер риваятләргә караганда, ул Фиргавынга да булышадыр иде. Үзенең байлыгы белән Мусага каршы. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва атайнаху минал кунуз ди. Без аңа бик күп байлык бирдек ди. Хәзинәләр бирдек ди. Ва инна мафатихаху ла тану бил усбати улил кувва. Монда инде Карун көннәрдән бер көнне шулай тәкәбберләнеп, мин дип җиргәч, кайбер кешеләр Карунга күчә, байлыгына кызыгып, кайберләр Муса алейхиссалам белән калалар. Муса алейхиссаламның дәрәҗәсен төшерергә ярдәм итәләр. Анда бик күп вакыйгалар була, аларга тукталып тормыйбыз. Әмма көннәрдән бер көнне Карунның башына шундый фикер килә. Халык каршысына бөтен байлыгы белән чыгарга, бөтен сандыклары, бөтен ашкычлары белән шул сандыкларның. Шыга халык каршында бөтен байлыклары, сандыклары белән, алтыннары, көмешләре белән һәм шул ашкычларны күтәреп җириләр көчле егетләр. Әйтәләр, хәтта 10 кеше шушы ашкычларны күтәреп барадыр иде. Шундый авыр була ул ашкычлар. Сандыкларның зурлыгын күз алдына китерәсездер инде. Ашкычларны гына күтәрергә 10 кеше кирәк. Һәм сандыкларын күтәрә торган бик күп кенә көчле егетләр күтәреп барган. Шунда халык бит моңа карап әйттеләр: "Кара син бу Карунны" дип. Иң матур киемнәрен бизәнеп, алтын һәм көмештән торган киемнәрне киеп, шаккатып карап торалар кайберләре. Ләкин кайберләре әйтәләр: "Я Карун, ла тафрах." Эй Карун, шатланма. Шатланма. Инналлаха ла юхиббул фарихин. Дөреслекдә Аллаһ яратмый тәкәбберләнеп шатланучыларны ди. Әлбәттә, шатланырга ул гынах түгел. Тик тәкәбберләнеп, менә минлегемне күрсәтеп шатлану бу гынах. Аллаһ шундый шатлануны яратмый ди. Аллаһ субханаһу ва тааля шушы кавымның сүзләрен китереп. Дәвам итеп Аллаһ Тааля әйтә: "Вабтагhi фима атака Аллаһу дар ал-ахира." Сиңа Аллаһ биргән әйбер өчен, менә дөньяда биргән байлык белән ахирет файдасына куллан. Ягъни мискиннәргә ярдәм ит, фақирләргә ярдәм ит. Шулай бит инде. Мискиннәргә, фақирләргә ярдәм ит, ятимнәргә ярдәм ит. Булар насихат укыйлар. Бер төркем кавым килә дә Карун янына һәм насихат укыйлар.
وَابْتَغِ فِي مَا أَتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةِ. Ey Qarun, sen şol baylığını ahiretin için kullansan, senin için hayırlırak bulur idi. Tekabürlenip yürgenişe. وَلَا تَنْسَ نَصِيبِكَ مِنَ الدُّنْيَا. Dünyadağı nasibini de unutmasın. Yani dünya için mene Allah Teala bergen iken ol baylıkны. Allah Teala sana onu taymay, yaşa. Dünyadağı bulgan nasibini unutmasın. Onu da faydalan. وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللّٰهُ إِلَيْكِ. İzgilik kıl, iyilik kıl. Şu malın bilen. Nişik edip Allah sana iyilik kılgan kibikti. Allah bergen bit sana bu baylıkны, sen şol baylıkka alıp iyilik kıldı. Hayırlı söz söyle, Allah yolunda tarat. وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ. Yeryüzünde fesatlık taratmadı, günah taratmadı. Yani yeryüzünde eşeklik taratılışlardan bulma degen söz. İnna Allah la yuhibbul mufsidin. Bit Allah müfsid yani eşekik kişilerini, eşekik kılışlarını, eşekik günahlar kılışlarını yaratmaydı. Bular indi Qarunga şunday nasihat etkeş, nerse dip cevap bire Qarun bularga. Qala, aytdi Qarun bularga cevap etip. İnnemâ utituhu ala ilmin indi. Tekabirlengen revuşta ayta. Miŋadi bu baylıklar hem hazineler birilgen Allah tarafından tügül. Ol birilgen fakat benim gıylimim arqılığına, benim gıylimim bilengine onu dabilse, dip tekabirlenip bularga cevap bire. Allah'ın manda katnaşı yok. Min tırışıp aldım, tırışıp işledim. Bizde şunday kişiler var. Kim şuşlaytırıp tekabirlenip ayta. Mena dey sizden Allah'ız yerdem etmedi. Men özüm tırışıp aldım. Özüm tırışıp işledim. Özüm tırışıp yurtlarını tüzüdüm. Özüm şunday baylıkka eriştim. Yasam, özüm. Kişiga aytasın namazga kil, dinge kil, namaz oku, tövbege kil deyip nerse deyip cevap vereler. Nersege mena, menin bulay da bütünay bir bar. Allah Teala mena bir nerse bermeymi, özüm işleyim. Senin selametligin, senin közlerin, kulakların, senin suluy alıvın, senin tamağından rizığın ütüve, bu Allah'ın rahmeti tügül mü? Milyardlagan akşa bolsa da sen ol akşanı bütünüsünde akşa bitir almaysın. Baribir kala olmanda. Nersege şol kadar akşanı tüyerge, kayşan baribir ol akşamı da kalaşık. وَلَا تَنْسَ نَصِيبِكَ مِنَ الدُّنْيَا. Dünyadağı nasibini unutmasın. Mana al dünyada nerse kerek özüne. Qalğanın bu dobr indi. Bir başkalarga da. Bulun, zekatını töle. أَوَلَمْ يَعْلَمْ أَنَّ اللّٰهَ قَدْ أَهْلَكَ مِنْ قَبْلِهِ مِنَ الْقُرُونَ. Əllä ol bilmemedi Allah Teala. Əllä ol kişi bilmeme. Allah Subhanahu ve Teala ona kadar kilgen kavimlerini halak kıldı. Men huve eşeddu minhu kuvve. Ondan da kişilerek, ondan da bayılarak alar buldular dey. Yani alar tağında bayılarak, tağında kişilerek bulgan Qarunga qaraganda. Tik Allah Teala alarını halak kılganını bilmeymi, okumadım ol Tavratını. Cemaat Qarun Tavratını yattan bile. Hem Tavratını bilüşler arasında en yaxşı, en akıllısı bola. Şul Tavratını öğrengen.
Qarun bula ул біле. Хам Аллах Таала шуңа күрә әйтә: "Әлем я'лам", әллә ул белмиме? Анналлаһа кад әһләка. Аллах Таала һәлак кылган мин каблихи аңа кадәр минәл куруни, башка кавымларны да. Хуа ашадду минху. Алар ди тагын да акыллырак, тагын да көчлерәк, куватан ва аксару җамаа. Тагын да хирислырак иделәр бу дөньяның байлыгына. ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون دي الله سبحانه وتعالى. Алар ди һәр бер гынах әхле ди, һәр бер мужрим кем ул? Преступник. Гынах, bütün гынахларын шеген узган кеше. Аллах Субхана ва Тааля һәр берсенә үзләре кылган гынахына кадәр сораячак. Ягъни күпме гынах кылдылар, шул кадәр гынах дәрәҗәсендә Аллах Таala алардан сорау алачак ди. Аннан гайрысын Аллах Тааладан сорамый. Һәм Аллах Таала аларның кылган һәр бер эшләре, эшләреннән хәбәрдар. Һәм бер вакыт Qarun Аллах Таала әйтә: "Фахараҗа аля каумихи фи зинати", үзенең зиннәтләре белән, байлыклары белән тагын кавым янына чыккач: "Qala аллазина юридуна алхаята ад-дунья я лайта лана мисла ма утия Qarun иннаху лазу хаззин азим". Ах иттеләр бөтенесе. Эй, бу байлыклар, ягъни дөньяның ләззәтен, дөньяның рәхәтлеген, дөньяның байлыгын теләүчеләр, гомумән дөньяны теләүчеләр карап әйттеләр моңа: "Эх, безгә дә Qarunга бирелгән кебек шундый байлык бирсә иде Аллах Таала", дип кызыктылар. Ул узып барганда Муса алейхиссаламның кавмы гыйлем белән мәшгуль булганнар, зикр белән. Qarun аларның яныннан уза, шуларның күбесе борылып әйтә: "Эх, безгә дә шундый байлык булса иде", дип кызыгып карап тордылар. Шунда иннаху лазу хаззин азим, алар әйтәләр: "Хаззин азим", ягъни ул ди Qarun бик дәрәҗәдә, бик бәхетле дип әйтәләр. Алар бәхетне шуннан, шул байлыкта гына дип уйладылар. Шунда кайберләре, ягъни Муса алейхиссаламның кайбер шәкертләре, кайбер сахабалары, аңа бирелгән Муса алейхиссалам белән бергә булган, гел гыйлем таләп иткән нурлы иманлы бәндәләр, ягъни дөньяны таләп итмәгәннәр, ахиратны таләп иткән, Аллаһ Тааланың ризалыгын таләп итүчеләр әйтәләр: "Утул илма", гыйлем әһелләре әйтәләр: "Вайлакум", кайгы булсын сезгә, "Савабуллахи хайр", бит Аллаһның савабы, Аллаһ Тааланың биргән әҗре күпкә хәерлерәк. "Лиман амана", кем иман китерде, "Ва амила салиха", һәм изге гамәлләр кылды, менә шуларга гына ул файда ди. Калганнарга файда юк. Ахират иманлы бәндәләргә һәм изге гамәлләр кылучыларга файдасы бар. Әйтмәгез ул сүзне дип әйтәләр. Кызыкмагыз Qarunга, карамагыз ул якка бөтенләй.
وَلَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الصَّابِرُونَ. Тик Аллаһның савабына ирешә кемнәр? Кем сабыр булды ди. Менә шушыңа сабыр булып, дөньяның мәшәкатьләренә, алар бәлки мискиннәр булгандыр, аларында байлык җыярга теләгәндер, аларда ничектер яхшы, матур яшәргә теләгәннәрдер, әмма ләкин ва ма юлақаха илля сабирун, аңа ирешмәс, фақат сабырлар гына ирешер ди. Җәннәткә, Аллаһның савабына, дөньяның бәхетенә, шын бәхетенә ирешер фақат сабырлылар ди. Сабыр итүчеләр, Аллаһның бергәненә риза булучылар. Һәм Аллаһ Таала ничек итеп буларга күрсәтә, Карун көннәрдән бер көнне менә шулай итеп зиннәтләр белән мактанып йөргәндә, булар бөтенесе вах карап торганда, нәрсә ди Аллаһ Таала? Фахасафна бихи. Без аны нишләттек? Фахасафна дигән җаалнал арда тагуру бихи. Җир әйләнә башлый аның янында. Селкенә. Аяк астында аның җире, ул басып тора торган җир селкенә башлый. Шуны күрәләр булар. Ва бидарихи, аның йорты да селкенә башлый. Дарихил арда һәм фахасафна. Ягъни Аллаһ субхanahu ва тааля әйтә, җир моны йотады. Күз каршысында менә буларның бөтен Муса алейхиссалам сахабалары каршысында йота җир. Ләкин кайбер риваяткә килгәндә Карун килә дә әйтә, эй Муса ди. Әйдә карыйбыз, кем Аллаһ каршында күбрәк дәрәҗәлерәк, синме, минме? Муса алейхиссалам ярар ди. Әйдә башта син дуга кыл ди, миңа каршы. Нинди бәддуаңны беләсең, миңа каршы дуга кыл ди. Аннан соң мин дуга кылам. Ярар. Шунда Карун дуга кыла, Мусаны җимер, Мусаны юк ит фәлән дигән дип бөтен нашар дугаларын кылайны Мусага каршы. Шунда Муса әйтә, биттеме дугаң ди? Әйе ди. Берәрсә үзгәрдеме ди? Юк ди. Хәзер мин дуга кылам ди. Муса алейхиссалам кулын гына күтәрә башлады. Җир селкенә башлый һәм Карунны җир йота. فما كان له من فئة ينصرون. Шунда бер төркем дә табылмый аңа, бер кеше дә табылмый аңа ярдәм итәргә ди. Никто не смог помочь ему. Бер кеше дә аңа, бер төркем дә аңа, дуслары да, аның белән җиргән теге көчле җегетләре дә аңа ярдәм итә алмадылар. Мин дуниллаһи, Аллаһтан башка ди. Ва ма кана минал мунтасирин. Аңа ярдәм тиеш булмады ди Аллаһ субхanahu ва тааля. Аңа ярдәм тиеш түгел. Ягъни бу кеше халак була. Ва асбаха аллазина таманнау маканаhu бил амс. Кызык монда. Әмма ләкин кичә ди, вах, Карунның байлыклары миндә дә булсын иде дип әйтүчеләр, кичә генә ди, бөтенесе кызыктылар, Карунга бирелгән байлыкны миңа да бир дип әйтүчеләргә Аллаһ Таала шундый җавап күрсәтте буларга. Карунны җир йотты, булар шуны күрделәр, кичә генә кычкырдылар, Карунның байлыгын миңа да булсын иде дип. Бу кешеләр әйттеләр: "Ва каанна Аллаһа ябсутур ризqa лиман яша'у мин ибадихи ва яqdir." Аллаһ субхanahu ва тааля теләгән кешегә ризыкны арттыра, теләгән кешегә ризыкны киметә дип әйтәләр булар. "Валаула ан манна Аллаһу алейна", әгәр дә Аллаһ Таала теләгән булса, ла хасафа бина, безне дә җир йотар иде ди. Ярый әле Карун урынында булмадык дип әйтәләр. Ярый әле Карун да урынында аның белән бергә булмадык, ул байлык безгә килмәде дип үкенәләр шунда, аңлыйлар хакыйкатьне кая икәнен. Ва кааннаху ла юфлихул кафирин, ла юфлихул кафирун. Вай дигән сүз монда теге
Аллаға шүкір, мәне татарша еткенде. Ой, Аллаға шүкір, мәне. Аның орында болмадым. Аллаға шүкір, бұл болмады. Аллаға шүкір, біз аның орында болмадық. Қай вақытта мәне Құран Кәримде Аллаһ Тағала айтты: Аса ан такраху шай'ан ва хува хайрун лакум. Бар шундай әйберләр дей, сіз яратасыз, әмма сезнең өчен бер нинди хайр әйбер юк анда дей. Бар шундай әйберләр сіз яратмыйсыз. Сезнең өчен анда хайр бар. Бар шундай әйбер сіз яратасыз, сезнең өчен анда хайр юк. Аса ан тухиббу шай'ан ва хува шаррун лакум. Ул сезнең өчен хайрсыз диде. Аллаһу я'ламу ва антум ла та'ламун. Аллаһ белә, сез белмисез ди. Менә монда да шул хәл. Алар кичә кызыктылар ул байлыкка. Ничәп безгә андай әйбер юк? Ничәп Аллаһ Тәала безне алай яратмый микән? Байлыкта гына менә эш. Байлыкта гына менә Аллаһның яратуы. Аллаһ буларга күрсәтте, әйтте Аллаһ: "Эй, Аллаһга шөкер, безгә бу байлык килмәде. Әгәр дә без дә шул Карун кебек булсак, Аллаһ Тәала безне халак итер иде" дип әйттеләр. وَيْكَأَنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ. Хам аңладылар булар. Хакыйкатьтә кафирләр алар уңышка ирешмиләр. Алар һәр вакытта да хәсрәттә булырлар дигән Аллаһ Субханаһу ва Тааля. تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةِ نَجْعَلُهَا لِلَّذِينَ لَا يُرِيدُونَ عُلُوًّا فِي الْأَرْضِ وَلَا فَسَادًا. Бит бу ахират ди, biz kıldık anı kimler için? Jir yüzünde büyük derece tilemegenler için değil. Tekebbürlerini birlikte tilemegen kişiler için değil. Yani uluve diyen söz ol büyüklük tilemegen kişiler için değil. Fil ard jir yüzünde ve la fesada hem fesatlık günah kılmagan kişiler için zor bir gıybret var değil. Yani mana cennet kimler için? Kim dünyanı tilemi, dünya derecesini tilemi. Şular için cennet bulur. Ve la akibetu littaqwa. Dürüstlükte ol takvalılar için dedi. Allah Teala'dan korkan bendeler için. Men ca'e bil haseneti felehu hayrun minha. Kim de birer izgilik bilen kilse, Allah Teala ana tağında kubrek hayırlırek, kubrek ecir birir. Andan da hayırlırek eybir birirdi. وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَلَا يُجْزَ الَّذ۪ينَ عَمِلُوا السَّيِّئَةِ إِلَّا مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Eğer de birer kişi günah kılsa, birer bızıklık kılsa, ana di uzak kılgan bızıklığı derecesi degine günahsı birilir, cezası birilir di. Yani Allah Teala bir izgilik için көп itip arttırgan mümkün. Bir günah için, bir günah yaza. Allah'ın rahmeti tugul mu bu diye Allah Subhanahu ve Taala. Ana şuna göre muhterem cemaat, ana şu kıssadan bir küp gıybretler alırga bula. Dünyanı tilegen kişiler, nişikkine ışam, zor dereceli bulam, baylık jiyam deyip etse de, Allah Subhanahu ve Taala anda bəxtini salmağın. Ol derecede, ol bulasitde, ol baylıqda Allah Teala bərəkətini hem səğadətini salğan, mənə көңілдəgi bulğan imanda. Mənə bu zor baylıq. Çünki imanını satıb alıp bulmay. Bazarda da, kibitdə də. Ana Allah Teala özü sayılap alğan bəndələrə birə. Şunu saqlarga kerek. Mənə ol baylıq. İrtə bilən 2 rəkat namaz oquybiz. İrtə bilən. Bütün dünya, hem dünyada bulgan her nerseden hayırlıraq deyip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hayrun mined dünya ve ma fiha. Hayırlıraq deyip. Demek irte bilen biz milyardlagan akşa işledik. Milyardlagan akşa işledik. Hem de ol milyard sizden başka bir kimde işley almay. Şunu anlarga kerek. Baylık mana şundan ibaret. İman baylığı. Şuna şükür etip yaşasak idi. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.